Кукмара шәһәренә таныштыру визиты белән Китап радиосы делегациясе килде. Комсомол мәйданында әдәби музыкаль десанттың бу беренче тукталышы. Концертны радионың башкарма продюсеры Лилия Кадырова алып барды. Без районнарга бер төркем артистлар белән киләбез. Шигырьләр укыйбыз, җырлар җырлыйбыз, шулай ук җирле үзешчәннәрнең дә чыгышларын тыңлыйбыз. Әйтик, бүген Кукмарада Удмурт милләте вәкилләре чыгыш ясады. Алар бик матур итеп үзләренең җыр биюләрен тәкъдим итте. Чарада районның инважы төркеме дә катнашты. Удмурт телендә Габдулла Тукайның «Җәйге көндә» дигән шигыре яңгырады. Татар эстрадасының популяр җырларын Татарстанның атказан артисты Айрат Ганиев башкарды. Бу музыкаль әсәрләр онытылырга тиеш түгел. Мин башкаручы буларак барыннан да элек онытылган классик композицияләрне яңадан тургызырга тырышам. Ачык һавада кукмаралылар халык җырларын җырладылар. Илһам Шакиров, Хайдар Бегичев һәм башка күренекле башкаручыларны тыңладылар. Минем бу радио хакында ишеткәнем бар иде. Казанга баргач, Китап радиосы машинада барганда, юлда тыңлый идем. Анда инде безнең заман җырлары яңгырый, шуңа күрә ул бик якын. Китап ФМ автомарафоны концертлары графигында сентябрьгә кадәр республиканың 13 районында булып, ул 11 сентябрьгә Урицкий паркында тәмамланачак. Адилә Шакирова, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.